Гөлшәшәк Галиева. Ғәззәбану. Ғәззәбану қаршық яна хәтирәләргә шумды. Әйе, менә кемдә, Ғиззелбанат апабызда булган икән бит ул илаһи түземлек вә сабырлык. Кем уйлаган, үзенең коточкыч язмышы турында кемгә, хәтта миңа, яраткан шәкертенә дә ник бер сүз әйтсен. Ә Маһирәгә сөйләгән, берсен дә яшермәгән. Үләр алдыннан хәле авырайганын сизеп ахыры, шул йөзегенә пар алкасын, анысын үзе алган булса кирәк, миңа бүләк итте. Төсем итеп ки, сакларга тырыш. Бердән бер үтенешем, догаңнан калдырма. Үзем белән бергә әти-әниемне дә диде. Шунысын да өстәде бит әле. Догаңны кылганда бу истәлекләремне ки, аларга орынгалап та ал, онытма яме диде бит әле җан кисәгем. Менә ни өчен ул миңа һәр вакыт Ғәззәбану акыллым шөкер итеп яшә. Ходай биргән язмышыңа тел теш тидерә күрмә. Сиңа килгән хәсрәт ялгыз хәсрәт түгел, ил белән килгән хәсрәт. Әнә күрше авылыбызда гына бит ғәзиздән ғәзизләрен, ирен вә берсе артыннан берсен 8 улын сугышта югалткан Мәрьям бикәне күз алдыңа китер дияр иде. Сагышларымнан җылый сыкрый башласам. Эй кадерле остазым, ачлыктан интеккән чакларымда әллә берсен генә булса да сатыйм микән дип уйлап куйган чакларым булмады түгел, әмма күңелем тартмады, сатарга кулым бармады. Менә хәзер генә барын да аңладым. Күңелең тулы изгелек яткан бит синең. Рухың шаттыр дип уйлыйм. Күпме гомер бирер Раббым. Соңгы сулышыма кадәр мин сине, Ғиззелбанат апай, бәгыр кисәгем, догамнан калдырмам. Нәкъ үзең теләгәнчә. Бер Аллаһым үзе кабул итсен. Ә сиңа, Маһирә, хатын вә ихлас теләкләрең өчен нинди генә рәхмәтләр укысам да аз булыр шикелле. Урының оҗмахның түрендә булсын. Эй Раббым, чыннан да исән булып, Нургалием кайтып керсә, мин нишләрем икән? Иң элек көндәшемнең каберен эзләп табар өчен Нургалием белән Ташкентка очарым. Ә хәзер хат турында тизрәк Зәкия белән сөйләшергә кирәк. Сөйләр сүзләрем бик күп диде бит. Хатка язарга ярамаганын бәлки телдән әйткәндер. Әнә, җирдән көткәнне күктән бирә дигәндәй, алмага керми булмас дип уйлап кына торганда Зәкием үзе кайтып килә ич. Ә анысы ишектән керә-керешкә, бик шат күренәсең. Хатта берәр матур хәбәр бармы әллә дип сорады. Бар шул җаным, бар. Нургали исән булырга тиеш дип язган бит. Хәзер мине тыңла инде алайса. Сине сөендергән әлеге хәбәрнең каян килгәнен, кем аркылы белгәнен әйтмәде ул, курыккандыр инде. Әтиемне басмачыларга кораллану өчен бик зур акчалар биргән дип кулга алганнар, төрмәгә озатылды дигәннәр. Ә төрмәнең кайдалыгында, судның кайчан булганын да әйтмәгәннәр. Нургалине күргән, белгән кеше юк дигәннәр. Әмма август башларында бер көнне төн уртасында әни белән безнең котны алып, ниндидер 3 кеше өйнең астын өскә китереп тентү ясадылар. Нидер эзләп, таң атканчы тикшермәгән бер җирне дә калдырмадылар диде. Үзләрен бик тупас, оятсызларча тоттылар. Шуннан соң әниемнең хәле тагы да начарланды диде. Әгәр сезгә кемдә булса килсә дип, Маһирә ападан хәбәр итәргә тиешлеге турында язылган кәгазьгә кул куйдырганнар. Әгәр ишеткәннәрегезне, белгәннәрегезне бездән яшерергә уйласагыз, үзегезне дә төрмә көтә, авыру анагызны кызганыгыз дигәннәр. Төнтү вакытында Нургалине дә эзләгәннәр икән. Анысы соңрак билгеле булды. Нургали абый турында башка бер хәбәр дә юк. Маһирә апаның үзе турында мин күргәндә ул чыннан да бик бетерешкән ие. Еш кына сорау алырга аны да чакырып торганнар. Алар кулына эләгүдән Раббым үзе сакласын. Вәхши дә вәхши, алар да вәхши. Ярый, әнием үлеп котылды диде. Бик авыр яшәгән ул. Үзенең затлы киемнәрен, алтын көмеш бизәнү әйберләрен дә күрше үзбәк хатыны аркылы сатарга мәҗбүр булган. Үз көнен үзе күреп яшәргә әзерләнгән кеше түгел ие шул. Шулай да әнисен, Зәйнәп апаны, үзенең шәкертләре ярдәме белән тиешенчә тәрбияләп озата алган. Ғәззәбану апа, мәрхүмә көндәшеңнең тагын бер гызыры бар бит әле. Минем хатта язганнарымны да диде. Синең аркылы телдән әйтелгәннәрне дә икегездән башка
бер кеше дә белергә тиеш түгел. Сак булыгыз. Үзем өчен курыкмыйм. Мин күрәсен күрдем инде. Газза өчен борчылам. Зур җылан исән әле. Чагуын һаман дәвам итә ул, диде. Хатны яндырырга кушты. Әләкчеләр, шымчылар күбәйде. Зинһарлап сак булырга кушты. Нинди җылан соң ул дип сораганым. Анысы сиңа кирәк түгел, диде. Зәкия, минем сиңа рәхмәтләрем биниһая. Хәзер минем гызырымны да тыңлашы. Сине иртәнге түгел, кичке поезд белән узатыйк. Көндез сәгать 12-ләргә күршеләрне чакырып, Коръән укытыйк әле бергә, син барында. Исламгали поездга менгереп куя алса, мин риза, шулай эшләрбез. Син миңа кыскача гына булса да шушы еллар эчендә ниләр күргәннәрегезне сөйләсәң ие. Авылыгызны, аның кешеләрен бик яратып киткән ием бит. Менә бүген дә Исламгалине күргәч имәнеп киттем. Үзем күтәреп кайткан малайны түгел, Нурислам абыйның үзен күрдем. Йыгылыплар китә яздым, валлаһи. Бала атасына ничек шуның кадәр охшарга мөмкин икән? Шунда беләсеңме, күз алдымда ихтыярсыз бер көтем дияргә яраткан Зөмәрә апай килеп басмасынмы? Күңелем тулды. Минем кулларымда жан бирде бит әниең дип әйтүдән чак кына тыелып калдым. Саҗидә апа барын да аңлады булса кирәк. Мондый вакытта нигә сүзләр дигәндәй мине кочаклап алды да, колагыма шыпырт кына «Белә ул», диде. Киткәндә озата чыкты. Сугыш башланасы елны Нурислам юк-юкта улына Ташкентны күрсәтәсе килүен әйткәли башлады дип сөйләп китте Саҗидә апа. Бер әйтә, ике әйтә бу, ди. Мин каршыда килмим, әмма хупламыйм да, ди. Малай бик риза, яхшы укый. Әтисе шикелле гәүдәле, шибәр җегет булып килә. Ошатып йөргән кызы барлыгы да сизелә. Әтисе белән икесе генә сөйләшкән чакларында мыштым гына колакта салгалап алам. Җыена ук башлады булар. Малайыңның укуы кала бит, киләсе елга чыгарылыш елы дигән булам. Әни, бердә борчылма, дәреслекләрне үзем белән алам, алда каникулыбыз, шул вакытта ук куып җитәм мин аларны дип кенә тора бит. Нурислам да яныма ук килеп, әнисе, Аллага тапшырып хәер дугаңны бирсәң, без иртәгә ук юлга кузгалырык димәсенме? Шулай итеп, күршеләр белән төне буе юл ризыклары, күчтәнәчләр әзерләп, без озатып калдык, алар китеп барды, ди. Без буларның барын да беләбез, Зәкия. Кызганыч, сине генә туры китерә алмаганнар алар. Кияүең белән Казанга киткән чагың булган. Исламгалигә әнисенең өен генә күрсәтә алмадым дип сөйләгән иде Нурислам. Килгән көнне үк, җомга көне булган, зиратка киткәннәр. Килеп җитсәләр, ни күрәләр? Зөмәрәнең кабере янында ике үзбәк хатыны дуга кылып утыралар икән. Алар Зөмәрәнең Мәбрүрә белән Мәсрүрә исемле бер туган сеңелләре булып чыккан. Худайның рәхмәте, бирим дигән кылына чыгарып куяр юлына диләр. Ике як эчендә һич көтелмәгән бу очрашу барысына да бик нык тәэсир иткән. Билгеле инде аеруча Исламгалигә. Нурисламның үзбәкчәсе бик үк камил булмаса да, әнисенең сеңелләре белән аңлаша алуы егетне уйланырга мәҗбүр иткән күрәсең. Әти, мин үзбәк телен белергә тиеш, аны монда вакытта ук өйрәнә башлаячакмын. Килгән килеш китап кибетләреннән тәрҗемә әсбаплары эзләргә кирәк әле дигән. Без монда нигә элегрәк килмәдек соң дип тә өстәгән бит әле. Исламгалидән күзләрен дә ала алмыйча, апабызның беркетем дип бик теләп тапкан улын чын беркет итеп үстерә алгансыз дип рәхмәтләрен белдергәннәр. Җан тартмаса, кан тарта дигәннәре менә шушыдыр инде. Нурислам уңайсызланыбрак булса да, шушы көнгә кадәр Зөмәрә каберенең күркәм саклана алуына, кабер ташының да тирән мәгънәле, сәнгатьле итеп эшләнешенә мин кемгә бурычлы икәнмен дип сорамый кала алмаган. Әтегеләре, рәхмәт төшкерләре, нинди сүз ул булмаганны. Бүгенге килүегез белән Зөмәрә апайның рухын шатландыра алуыгыз үзен итара. Менә хәзер дә бер көтемдә килгән бит, дугасын да алып килгән. Рәхмәт, Нурислам, дип ята инде ул, дип Исламгалине кочаклап җылап та алганнар. Сез бүген безгә Аллаһы Тәгаләнең үзе тарафыннан җибәрелгән кунакларыбыз дип үзләренә алып кайтканнар. Нәселләре ишле булгач, якыннары каберләренә җомга көннәрендә чиратлап йөриләр икән. Ул көнне зираттан кайтучыларга мул итеп җомга пылавы пешерәләр икән. Янә күрше-күләнне дә дәшеп,
табын янында бакыйлыкка күчкән якыннары рухына дога бирәләр икән. Ничек сокланмыйсың? Алар бездәге шикелле динебезне бер дә читкә какмаганнар. Нурисламнарны 3 көн үзләрендә кунак иткәннәр. Зөмәрәнең барлык туганнары да бик җылы кабул иткәннәр. Исламгалине үзе эшләгән кибеткә алып барып, андагы үзбәкләр белән дә таныштырган әле әтисе. Әллә күңеле сизгән инде бичараның улына үзен тапкан әнисенең каберен һәм туган шәһәрен башка бер кайчанда күрсәтергә туры килмәячәген. Сугыш бетәргә бары бер атна кала 45-нче елның 2 майында Берлинда хәлак булды бит җаным. Карале Исламгалине әйтәм, үзбәкчәне әзрәк өйрәнә алдымы соң ул? Өйрәнмәгән кая, ничек кенә әле? Су кебек эчә диделәр. Атасының да дөрес әйтмәгән сүзләрен төзәтә башлаганы инде. Шул каһәр суккан сугыш афаты чыкмаган булса, иртәгә син аның үзе белән сөйләшеп карале. Үзбәк хатыннарыннан бер дә ким сөйләшмисеңдер әле үзеңдә, шул гомер алар арасында яшәп. Сугыштан исән-имин кайталгач, үзбәкчә дә белгәч, Ташкентка тагы барасы килмәде микән аның? Ни генә әйтсәң дә туган шәһәре бит. Нишләп барасы килмәсен ди? Әтисе истәлегенә үзен кадерләп йөрткән озын юлларны үтеп, ерак туганнары белән үзләренчә сөйләшеп, бәлки бик күршәсе дә килгәндер. Кая ул? Мондагы хәерчелектән интеккән үз якыннарын күргәч, нишли алсын инде? Сугышы бетсә дә, ачлыгы бетмәде бит аның. Кайтып керүенә анасын жәлләп, ат урынына җигелеп эшкә тотынды. Мине дә онытмый. Мин кем инде аңа җә? Ахиратымның бәхетенә туган икән бу бала дими ни дисең? Акыллының акыллысы инде. Әшибәрлеген кара син аның. Гәззәбану апа, сез берегез дә белмисез бит Зөмәрә апайның шушы баланы ничекләр итеп тилмереп көтеп алганнарын. Сагынам, бик сагынам мин аны. Аның Нурислам абый өчен борчылганнарын бары мин генә беләм бит. Яратыплар да карады инде ул аны. Бер серен дә миннән яшермәде. Әгәр бер көтемне Нурисламның үз кулларына тапшыра алсам, миннән дә бәхетле кеше булмас дия иде мискенкәем. Бакый дөньяларында шәт бергәдер инде алар име? Шулай булса, рухлары да шаттыр дип уйлыйм. Аллаһ кушып, Исламгали да Ташкентка бер җае чыгып килми калмас әле. Зөмәрә апайның көтеп ятканын төшләремә шулай керә ул. Ничек тә Исламгалигә сиздерәсе иде дип өстәп куйды Зәкия. Ташкенттан сирәк кенә булса да хатлары килеп тора. Сугышта чагында да Исламгали аларны хатларыннан үзмәгән икән. Әле бер көнне Саҗидә дә сөйләп торды. Зөмәрәнең туганнары бары бергә җыелып, карточкага төшкәннәр дә безгә дә җибәргәннәр. Барыгыз бергә килегез дип кунакка чакырганнар ди. Бирсен Ходай, карале Гәззәбану апа, әгәр шулай була калса, син дә алар белән кил, яме? Көзге эшләрегез беткәч, бездә ул вакытта иң матур чак була. Үземдә кунак буларсың. Маһирә апайлар яшәгән урыннарны да күрсәтерем. Мин эштә булганда әнием белән бергә йөрерсез. Ташкентның иң зур базарына якын гына торабыз бит без. Карале Гәззәбану апа, син нишләптер үз хәлләреңне, Хафиз белән Харисның ничек үскәннәрен бер дә сөйләмисең әле. Саҗидә апа белән Мәхмүтләрнең сөйләгәннәрен тыңлагач, ни уйларга да белмәдем. Монда халык бик авыр яшәгән икән. Авылыгызда элеккеге ям да биткән дип әйтимме? Әйе, Зәкия, төрлесен күрдек инде җаным. Гражданнар сугышы елларында әллә нинди исемле налоглар белән халыкны бик каты таладылар. Балаларга гына дигән соңгы умачлык оннарга кадәр алып чыктылар. Юк бит, булмаганны каян алып бирик? Икмәгебез булса, өй эшебез белән чыкмаган җаныбыз гына калырыймыни дигәннәргә бигрәк каты тордылар. Төн түкермәгән ничә генә йорт калгандыр безнең авылда. Бу кансызлык 21нче елгы коточкыч ачлыкны китереп чыгарды да инде. Шуннан күпме халык кырылды бит җаным. Ә менә 23нче, 24нче еллардан башлап матур гына күтәрелеп тә киткән иек. Ел ярым дигәндә авылыбызның менә дигән клубы төзелеп бетте. 2нче елны зур гына биналы мәктәп төзелә башлады. Бу төзелешләр авыл халкы һәм яшьләрнең күмәк хезмәте белән барды. Ул төзелешләр вакытындагы күңеллелекләр. Балаларыбызның алдагы бәхетләре өчен ил җир күрмәгән өр-яңа тормыш төзибез дип чын күңелдән ышанып тырыштык. Ул гынамы? Клубның 2нче катында күтәрдек. Аны иркен генә 3 бүлмәгә бүлеп,
Берсенә председательние белән бергә авыл сәвитен күчердек. Шул чактагы Фатихның куанганнары әле дә күз алдымда. Гел икенче кешегә әйләнде дә куйды бит егетең. Югарыдан караганда безнең авыл тагы да матур күренә икән бит дип, бер тәрәзәне ачып, малайларча сызгырып та җибәрмәсенме? Ничек куанмасын? Бу инде сиңа хуҗасыз калган бер иске, тәп-тәбәнәк йорттан идарә итеп утыру түгел. Зур урам якка караган 4 тәрәзәле, биек түшәмле, болын шайы бүлмә. Икенче бүлемгә янәшә тирәдәге авыллар өчен почта бүлеге ясадылар. Аңа нәшәлник итеп, бездән соң тагын бер авыл аркылы Клиш дигән кечкенә генә урыс авылыннан Васюхина атлы акыллы гына бер марҗа кызын утыртып куйдылар. Бик грамотный диделәр аны. Татарчасын безнең шәүк булмаса да, хайран матур сукалый беләе. Өстендә чытыр ак куфта белән чымкара юфка булырые. Төскә биткә дә, буйсынга да безнең кызларга тартымрагые. Эшкә үз аты белән йөрде. Яраттык без ул кызны. Үзе дә беребезне дә чит итмәде. Кызык бит. Безнең авылда 3 җан, тегермәнче Дарафи дәдәй, тимерче Тимофей, поштачы Васюхина урыс кавымыннан, әмма өчесе дә татарча әйбәт беләләр. Үзләре бер-берсе белән очрашканда, сөйләшеп тә күрсәтәләр инде урысчаларын. Аерыла алмый сөйләшерләр. Күрәсең, һәр кемгә үзенеке үздер шул инде. Бер нәрсә аңламасак та, аларның сөйләшкәннәрен тыңлап тору кызыгы безгә. Яна зур биналы мәктәп төзелеп биткәч, ул 7 еллыкка, ягъни мәсәлән, ТБУМга әйләнде. Күп кенә яңа укытучылар килде. Бер авыз сүз татарча белмәгән урыс теле укытучысын да безгә җибәргәннәр. Ярый зиһенле марҗа булып чыкты тагы үзе. Нина Ивановна дигәннәре. 1 ел дигәндә безнеңчә теттереп сөйләшә башламасынмы? Балалардан гел шуның киресен таләп итте, рәхмәт төшкере. Татар малайларыннан урысны кыягына. Безнең татарны бер мактап җибәрсәңме, үзе ышанмаганны да эшли бит ул. Тагын бер яңалык. Иске мәдрәсә бинасында укымый калган яшьләр өчен Шыкыем дигән мәктәп ачтылар. Аларны кичләрен шул ук укытучылар укытты. Шулар берсе артыннан берсе комсомолга язылып, комсомолда булдылар. Шул кадәр кыюланып китте булар, чыдап кына тор. Кайберләре хәтта исемнәренә кадәр үзгәртә башлады. Газиз Зохысы Зояга, Вәли Саниясе Соняга, Миннекәй Гөлбикәсе Галига әйләнде. Менә шулар Сәвит властының 10 еллык бәйрәменә багышлап, Биби Җамал әбинең 100 еллыгын бәйрәм итәбез дип мәшкилделәр. Укытучылар булышып, Маһирә апаң язган китапны сәхнәдә театр итеп куярга җайлаганнар. Гөлҗәүһәрне җырчы Җәмилә, Мөхәммәд Нурны гармунчы Сабирҗанның инесе Завклуб Закирҗан уйнаячак икән. Әбекәй үзе дә ул көннәрне танымаслык булып үзгәрде. Аны яңадан матур итеп киендерделәр, җилкәсенә Маһирә бүләге үтә дә затлы мамык шәлен салдылар. Әбекәйне зурлап, авыл урамнарын урап барасы читән тарантаска кашканы бик көязләп җикте безнекеләр. Зың-зың килеп, зыңгылдап торган җиз кыңгыраулар аскан дуганың иң очына кызыл әләмне беркеткәннәр. Кузлада Нургалигә 2 тамчы судай охшаган үсмер Хафизымны, аның белән рәттән Талияны белән Сабирҗанны утыртканнар. Әбиебез үзе шулай кушкан. Бу минутларда тарантас янында әле Хафизыма, әле кулларымда утырган бәләкәй Нургалиемә карап, ниләр генә уйлый икән бу Газзабану диптер инде, кайнатамның безнең өчен борчылып караштыргалаганын сизгәли башлаганым. Баксаң, үз тирәсендә дә кызгыннар йөргәнен инде 1 ел элек үк чамалаган булган икән бабакаебыз. 1927 елның 7 ноябре иде. Илдә зур бәйрәм. Көне дә ничек килешеп тора бит аның. Шал таяз, һавасы да бик җылы. Сәвит бәйрәме җитте мөгел шулай. Ходай биреп тора тагын үзләренә. Күйек урамнарында зур капкалы һәр йорт сайын кызыл әләмнәр җилферди. Зур биек коймаларда көндезге 12дә башланачак фаҗигаи мәхәббәт дигән спектакль. Ул беткәч, зур концерт дип язылган. Белдерүнең беренче җөмләсе Яшәсен Октябрь революциясенең 10 еллык юбилее дип язып, 3 бик симез өндәү билгесе куелган.
Оннан оста Гатаулла кызы Биби Жамалның тууына 100 ел дип язылган. Өндәү билгесен никтер берне генә куйганнар. Анысы да 21нче елгы ачлыктан чак кына үлми калган ябыкның ябыгы инде. Ярый әле әбекәйнең күзе күрми. Урам тулы халык, олысы, кешесе, гомумән аягында басып тора алганына кадәр бары да урамда. Йөгерә алган бала-чага койрыкларын үрә бастырган эт халкы белән янәшә тарантас артыннан чаба тузанга күмелеп. Авылның бөтен урамнарын бер итеп әйләнеп, шау итеп, клуб янына да килеп җиттеләр болар. Каңгырауларның күңелле генә чыңлауларыннан, тальяннан агылган дәртле көйләрдән, айруча дугасындагы кызыл башлы сөлгеләрнең җилфердә балуларыннан кашканың һич кенә дә туктап каласы килмәде. Каршы алган халыкның күплеге дә аңа гел җыенны хәтерләтте булса кирәк. Кешнәп җибәрүенә кадәр гадәти түгел аның. Әйтерсеңлә, каршы алучыларны ул үзенчә сәламли, рәхмәтен белдерә. Биби Жамал әбине бөтен шартын җиренә җиткезеп, сәхнәнең түренә, иң дәрәҗәле урынга утыртып та куйдылар. Менә шунда 100 яшьлек Биби Жамал карчык нинди генә мөгъҗизалар күрсәтмәде. Сәхнә тутырып басып торган авылыбызның иң асыл ирләре чиратлашып бүләкләрен бирә-бирә киндек әбиләрен котлый башладылар. Ә ул үз чиратында олуг рәхмәтен белдереп булай диде. Булар бары да һәр кайсы үз вакыты белән минем кулымнан үткән бәбиләр. Күзләрем күрмәсә дә, берсен дә бутамыйм. Колак күзләрем әйбәт минем, шөкер. Шәрифҗан, Хәкимҗан, Касыймхан, Сәлман, Габделбарый, Габделгани. Алгарак чыгып басыгыз әле. Сезнең турыда аерым әйтәсем килә. Бу егетләребез Донбасс, Кузбасс шахталарында күмер чаба, тулыда тимер таба. Инде тормышларында шунда көйләп яталар. Ни генә булса да, менә Нурисламым шикелле туган җиргә әйләнеп кайтырга язсын. Нишләптер Нургалием күренми әле. Әмма ул да кайтыр дип ышанам. Бүген булмаса иртәгә, иртәгә булмаса барыбер кайтыр ул, Аллаһы боерса. Һәр кеше үзенчә яшәргә ярата. Хәтта алар дөньяга килгәндә дә һәрберсе үз характеры белән үзенчә килә. Менә Касыймханны гына алыйк. Нәкъ ханнарча аркылы яткан кымшанмый да, симергән җитмәсә, 9 ай буена бик сыйланып яткан ахры. Әшәң шул, үзең барып чыгарырсың әле ди бугай. Ярый ярдәмгә янымда Гиззелбанат мәрхүмә булды. Шулай 50 алла 40 мулла белән дигәндәй кулга алдык без моны. Үпкәләп, дәшмәгән булып ята бит әле. Ачуыннан иреннәрен турсайткан, селкенми дә ичмаса. Әле син шулаймы дип арт шәрифләренә нык кына шәбәкли башлаганыйк, бер заман акырып җыларга тотынмасынмы малаең, безне сөендереп, соңыннан чак туктаттык үзен дип, иллә дә килештереп сөйләве белән ну көлдереп тә карады инде халыкны. Әбекәйнең тапкырлыгына, шаяртып сөйләү гадәтен һаман да онытмавына сокланмаган кеше калмагандыр. Озын сүзнең кыскасы, киндек әбиебез дип мине зурлап, никадәр мәшәкатьле озын юллар үтеп, махсус кайтуыгыз өчен рәхмәтләремнең чиге юк. Раббым сезгә ошбу изгелекләрегезнең әҗерен меңе белән кайтарыр дип өметтә калам. Инде соңгы теләгем барыгыз да туган туфрагыгызга, үз нигезегезгә кире кайтып, үз халкыбызга хезмәт итсәгез ие. Безнең көйектән дә матур, игелекле, тырыш халкы белән дан тоткан авыл тагын кайда бар икән? Юктыр мәгәен. Миңа багышлап көтелмәгән шундый зур бәйрәм ясаганыгыз өчен авылдашларымның барсына да мең рәхмәт. Васыяттә иң изге теләгем, һәр кайсыгыз озын гомерле булып, кайгы хәсрәт, михнәтләрегездән арынып, электәгечә туганлык, татулык җепләрен өзмичә яшәсәгез ие. Амин дип, бер каушамыйча сүзен йомгаклап куйды. Халыкның бөтен залны яңгыратып кул чапкан вакытында Фатих минбәрдән сүз башлады. Бүгенге данлыклы көндә Биби Жамал әбиебез авылыбызның 100 еллык тере тарихы һәм халкыбызның горурлыгы ул. Аның гомере буе диярлек башкарган хезмәте дә иң изге хезмәтләрнең берсе. Ил белән патшалар идарә иткән заманны да,
аңа каршы күтәрелгән 1905-1907 елгы һәм 1917 елгы февраль революциясендә, ниһаят октябрь революциясендә күз алдыбызга китергән шәхес бит ул диюенә, Биби Җамал телгә килеп, «Син, Фатиханым, кара этнең бәләсе ак эткә дигәндәй бутам әле. Октябрьнекен сезнең шикелле фәкыйрьләр китерде бит. Мин карчыкның аларга ни катнашы бар? Аның ни күрсәтәсен белгән юк әле. Азансыз, мәчет мәдрәсәсез калган авыллар кая барып чыгар инде», диде. Биби Җамал әби дөрес әйтә, бик дөрес әйтә ул, диючеләр дә булды залда. Фатих аларны тынычландырып сүзен дәвам итте. Авыл советының карары белән Биби Җамал әбине 100 еллык юбилее белән котлап, бүләгебезне тапшырырга рөхсәт итегез. 5 метр күлмәклек ситсы белән бер исле сабын. Бүләкне тапшыргач, Октябрь революциясенә 10 ел тулуга багышланган докладны сөйләү өчен сүзне тарих укытучысы Дәүләтшинга бирделәр. Бу көннең Сәвид халкы тарафыннан ничек көтеп алынган бик зур бәйрәм булуын, бик тәфсилләп сөйли башлаган башлавын, әмма мәзәк көткән хатын-кыз халкының түземлеге тиз төкәнде. Докладыгыз әйбәт булды, бары да аңлашылды, рәхмәт яусын, театрны башларга кирәк, аның концертын да карыйсы килә бит әле, дип берсенең әйтүе булды, залдагылар кул чабарга тотынды. Шулай итеп, бәйрәм докладын төгәлләп тә куйдылар. Ә менә театр дигәннәре барыбызны да таң калдырды. Эй, уйнап та карадылар инде, малакаем. Ул Җәмилә белән Закирҗанның үзәк бәгырьләреңне үзәрлек итеп башкарган моңлы җырлары берәүне дә җылатмый калдырмагандыр. Аннары авылыбызга килгән укытучылар да гаҗәеп оста. Сәхнә тутарлык артистлар төсле үк кешеләр булып чыктылар. Өлкәнрәк яшьтәге биология укытучысы кызык кына фамилияле Сакаев абыйның бөгелә сыгыла скрипка уйнавы үзе бер концерт булайы. Аның сәхнәгә чыгып скрипкасын сыздырып җибәрүе була. Күз алдына көндәшем Маһирә килә дә баса инде менә. Җитмәсә, уйыл, тәфтиләү көйләрен уйный башласа, тагын әткәй мәрхүм ирбашы белән күз яшьләрен тыя алмыйча сыгылыплар гына төшәрие. Аннары күрше Паник авылыннан укытучы Факиһә җырлый башласамы, 5-6 җырын җырлатмыйча сәхнәдән һич җибәре юк иде аны. Ул буе сыны, төсе бите дисеңме, бер килмәгән җире юк. Күргән саен күзләрем генә тимәсә ярар ие дип карап тоймыйсың. Ә тавышындагы моң, гаҗәп бит, кайлардан гына чыгып, кайлардан гына агыладыр. Ул көнне дә Факиһә безнең борынгы озын көйләребезне җырлап, янә күйек халкының күңелен яулады. Фаҗигаи мәхәббәт кыйссасы безнең авылның легендасына әйләнде, диделәр. Яшь артистларыбызда торган сайын чын сәхнә кешеләренә әйләнә барды. Үзебездә халыкның соравы буенча 2 көн рәттән булды бу тамаша. Ул гынамы? Азрак кына бәһә белән билетлар ясап, күрше авылларда да түләүле чыгышлар ясый башладылар. Җыелган акчаларына сәхнәне бизәү өчен шактый гына әйберләр алдылар. Йөргән таш шымара дигәндәй, тәмам устарып җитте булар. Чын артистларың бер читтә торсын. Китте безнең авылның даны. Ул бездән 20 чакрым ераклыктагы район үзәгенә дә барып җитте. Аннан да чакыру килеп төшмәсенме? Анда мине дә бик кадерләп кенә Биби Җамал әбине дә алып бардылар әле. Авылның даны белән бергә Фатихның авторитеты да үсә барды. Әлеге бу уңай матур яклар халыкны иң аптыратканы күңелләрне тетрәндерерлек коточкыч хәбәрләр белән үрелеп барды. Янәшә тирәдә мәчет манараларын кисә башлау, тазарак тормышлы хуҗалыкларга кулаклар дип карау, кайберләрен хәтта сөргеннәргә сөрү, һич көтмәгәндә бер гаепсез күренгән кешеләрне ялган шикаятләргә таянып, кулга алу ишраклары ешайганнан ешая барды. Әткәй белән Фарук мулланы алып киткәннән соң, бу хәсрәтне күтәрә алмаган Хаҗәрбикә абыстай 3 көн үтүгә саташа башлап, безнең өйдә җан тәслим кылды. Аның артыннан озакта үтмәде, кайнанам да гүриясе булды. Ул гына мәле. Авылыбызның иң алдынгы фикерле, мул яшәгән Ахун абыйның башта үзен, аннан гаиләсен сөргенгә сөрделәр.
Орынып кына торган күрше Мирас авылыннан Сөнгать абзый малайы Мөбәрәкне кулга алып юкка чыгардылар. Җәмәгате Шәмсүнур апай берсеннән-берсе кечкенә 5 бала белән ялгыз калды. Кайнатасы белән кайнанасы Мәсрүрә карчык әзрәк кул арасына керердәй булсалар да, бик картайганнары ешыл инде. Күрәшәкләрнең иң авырлары әле алда көткән икән. Колхозлашу елларындагы күргәннәр төшләргә генә керсә дә тетрәнеп уянасың. Кашканы капкадан апчыгып киткәндә, улларымның үзгәләнүләрен аңлатырлык сүзләр табуда җиңел түгел. Бала күңелендә туган җәрәхәт зурларныкына караганда бик күпкә тирәндер күрәсең. Ашаудан калдылар. Төн йокыларының тынычлыгы бетте. 5 яшьлек Хариска аңлатып та булмый. Хафизымда иң куркынычы юлбашчыларга, җитәкчеләргә ачыктан-ачык нәфрәт. Ул аны мәктәптә дә, урамда да, кайда туры килсә шунда белдерә. Армиягә киткәндә дә, әни, армиядән мин авылга Харис белән икегезне алып китәр өчен генә кайтачакмын. Шуны белеп торыгыз. Минем монда бүтән яшисем килми. Кашкамның башына җиткән кешеләрне дә күрә алмыйм. Башта бердән-бер карап торган бабайны алып киттеләр. Безнең бабай кадәр булырга әле аларга өр-яңадан туарга кирәк. Бабай кайтмагач, әбиебез дә китеп барды. Әни, син үзеңне сакларга тырыш инде. Мин кайтканчы ничек тә түзәргә карагыз. Харисны иркәләп узындырма. Син аңа һаман да кечкенә бала итеп карыйсың. Ул үзе дә кызлар төсле синең кул астыңа сыенырга гына тора. Юктан гына үпкәләп йөрергә ярата. Әтисез үскәнгәдер инде. Өстәвенә бабайсыз да калдырдылар. Ни генә булса да 14 яше тулды бит инде. Харис армиягә киткәнче кайтып җитәм әле мин әни, буйырган булса дип, үзе шуңа шул кадәр ышанып китте бит балакаем. Кайта алмады шул, кайта алмады. Китүенә ел ярымнан 2 гәзиземнән дә мәхрүм иткән сугыш башланып китте. Борынгыларның бала хәсрәте, ир хәсрәтеннән бик күпкә авыр вә ачы дигәннәрен дә миңа кичерергә язган икән Ходаем. Ишмаса, берсе генә кыз бала булып туган булса да, бу кадәр ялгыз булырыйммыни дип күз яшьләренә ирек куеп елап ук җибәрде Гәззәбану. Гәззәбану апа, зинһар гафу ит. Мин генә яңарттым бит бу хәсрәтләреңне. Маһира апаның хатыннан соң ничек шатланганың бит. Утырам шунда чәнчелеп, сорау арты сорау биреп. Гәззәбану апа җаным, зинһар тынычлан әле. Нишлисең инде? Әнә үземнең әнием дә, улларының өчесен дә шушы сугышта югалтты бит. Зәкия ничекләр генә тырышмасын, Гәззәбану тынычлана алмады. Әле күргәннәренең барын да сөйләмәсә дә, улларына юаны бузган гомеренең иң авыр вакытларын күз алдыннан үткәрде бит ул. Ярый, елап булса да йөрәген баса ала. Эй, Зәкия, ярый әле әниең бәхетенә син бар. Анага рәхимле баланы Аллаһы Тәгалә үзе дә рәхмәтеннән ташламас диләр. Юкка гына сиңа 2 кыз бала бүләк итмәгәндер әле ул. Я Раббым, үзең төсле ана җанлы була күрсеннәр инде. Җүнлерәк кеше очраса, бәлки кияүгә дә чыгып куярсың, яшь бит әле син. Дөрес, сугыштан соң ирләр нык бозылдылар. Ходаем хәерлесен кылсын. Ир рәхәтен күреп яшәгән кеше күк, сиңа киңәш биреп утырган булам тагы. Кара әле, Зәкия, син бая монда халык бик авыр яшәгән икән. Авылыгызда да элеккеге ям беткән дип әйтимме дидең. Тыңла әле, үземнең шушы елларда ничек көн күргәннәремне генә сөйләсәм дә, күп нәрсәне аңларсың. Нинди таза тормышлы нигездән калган кеше бит әле мин. Ни кыенлыклар күрсәм дә, сыерны бетермәдем. 1-2 баш сарыкта асрадым. Аз булса да тавык чебешсез, кассыз да калмадым. Тырыштым, кеше сүзе дә бар бит әле. Нургалия белән кайнатасы исән булганда гына Гәззәбану әллә кем булган икән, гөрләп торган хуҗалыкны таратып бетерде дип әйттермәс өчен тырыштым. Я Зәкия, менә шушы хуҗалыгым өчен минем күпме налуг түләгәнемне күз алдыңа да китерә алмыйсыңдыр әле. Юк шул, Мәхмүтләр дә, Саҗидә апалар да ул турыда телгә алмадылар. Тыңла алайса. Ит налугы колхозчыга 32 кило булса, айрым хуҗалыкларга 60 кило булды.
Бөтен кеше колхоз булып беткәч, барыбызга да бер төсле 40 кило иттеләр. Сөт налогы 360 литр. Сарык башыннан 2 кило йон һәм 2 литр сарык сөте, кем сарык савып утырсын. Анысын сыер сөтенә кушып, сөт налогын арттырдылар. Алар өстенә 300 йомырка, анысын тавыгың булмаса да түлисе. Иң ачуны китергәне, күпме җафаланып, сыерыңның бозаулауына ирешәсең. Әмма ул бозауга синең бер хакың да юк. Бозау синеке түгел. Я үзең сдават итәсең, итмәсәң, үзләре алып чыгып китә. Күрше авылдан берәү балаларының ашыгуына түзә алмыйча, 3 айлык бозавын аның өчен асмаслар әле дигәндә, тоткан да суйган. Асуын асмаганнар. Әмма штрафын түләп бетерә алмыйча, үзе тамам бетерешеп, гүриясе булган бичара. Хай, Гәззәбану апа, бу кадәр талауга ничек түзәргә кирәк? Түзми кая барасың? Һәр хуҗалык түләп бетереп бара аламысың? Баштарак түләп бетерә алмаганнар булгалады. Аларга нидаимкалар язып, налогларын тагы да арттыра башлагач, ничек кенә булмасын, үзләре ярым аш хәлгә калса да, мәрхәмәтле кешеләргә бурычка керә булса да, вакытында түләргә тырыштылар. Булардан башка колхозның үз налогы да аз түгел. Өстәвенә дәүләт заданияләре белән дә кысалар. Аларның ниндиләрен генә үтәмәде инде колхозлар. Я ул яңа төзелә башлаган завод-фабрика эшчеләрен ашату өчен дип, сугыш елларында барысы да фронт өчен, җиңү өчен дип, сугышы беткәч, аның җимерекләрен торгызу өчен дип. Күп булды инде алар. Менә авыл кешесенең үзе иккән икмәген авыз тутырып бер туйганчы ашый да алмавы берәүне дә борчымый күрәсең. Кайбер елларны колхоз амбарын кырып себереп дигәндәй, хәтта орлыкка калдырган ашлыкны да алып китәләр ие. Чәчүгә төшәр алдыннан район загадзирнасыннан кире алып кайтырга рөхсәт итәләр. Атлар күтәрәмдә, чыкмаган җаннары гына бар. 25 чакрым җирдән, җипшык карлы юллардан 1000 газап белән бата шума күтәреп тә, шана белән дә ташыдык. Бер баруга бер кием чабата тарала да төшә, аяклар чыланып бетә, бөтен гәүдәң тиргә батып, манма булып кайтып егыласың. Күпме кеше гомерлек шир алды бу юлларда. Эй, Зәкия җаным, авыл кешесенең күргәннәренә эт тә чыдамас. Әлхәмдүлиллаһ, мин үзем бик шөкер итәм. 30-33 елгы ачлыктан да сакланып калдык. Сугышы белән ияреп килгән ачлыгына да түздек. Сабынсызлыгын да кичердек. Әмма йортыма кырчаңгы кертмәдем. Шырпысызлыгына күрше күлән белән чиратлашып, учакта утлы күмер сакладык. Кәрәшинсез дә азапландык, шулай да җан биргәнгә җүн бирә дигәндәй яшәп ятабыз. Дөресен генә әйткәндә, кешене өмет дигән илаһи көч яшәтә. Синең хәбәрләрең белән Нургалиемә дә өметем яңарды. Хафизымның хәбәрсез югалуына да ышанып бетә алганым юк әле. Бигрәк шик буенда минем хезмәтем дип язганы. Немесләр бәреп керүгә бәлки плиндә калгандыр. Исән генә булса. Аңа булган өметемне дә сүндермәскә тырышам. Хей, рәхмәт төшкере. Менә син хәзер нәкъ элеккеге Гәззәбану апайга әйләндең. Мин әле сиңа Маһирә апайның тагын бер өметле әманәтен алып кайттым. Кайчан гына тапшырым икән дип җай көтеп утырдым. Син нәрсә сөйлисең, Зәкия? Әллә Нургалиемнең үзеннән бер хәбәр бармы? Гәззәбану кинәт кенә бу хәбәрдән каушап ук китте. Һәр вакыт укый торган дугасын укый башлады. Сабыр, Гәззәбану апа. Башта сөйләгәнемне тыңласаңчы. Без теге көнне хушлашып, мин чыгып киттем. Ул да булмады, Маһирә апа миңа дәшеп, кире керүемне үтенде. Нык дулкынланганы күренеп тора, агарып та киткән. Шунда ул шкафыннан бик пөхтәләп, каплап төргән бер төргәк чыгарып алдыма куйды. Зәкия, бу минем шушы көнгә кадәр күз карасыдай саклаган бердән-бер иң кадерле хәзинәм. Ул минем юанышым да, өметем дә, тормышка ашалмаган матур хыялым да булды. Монда Нургалиемнең авылга кайтыр алдыннан махсус бик яратып тектергән үз киемнәре. Менә бер көнне кайтып керер дә, шушы киемнәрен киеп, без яшибез әле, күтәр башыңны, Маһирәкәй,
әйдә авылга, минекеләр янына киттек дип әйтүләрен күз алларыма китереп көттем. Язмагандыр инде. Хәзер үзең күреп торасың хәлемнең кай тирәдә икәнлеген. Тапшыр син аларны Гәззәбануга. Алар күрешеп, калган гомерләрен бергә уздырырга тиешләр. Бирсен Ходаем диде. Рәхмәт төшкере. Аш тизрәк җаным. Кая үзем шишим булмаса, бу кадәрсен үк һич көтмәгән идем. Нигә аны башта ук әйтмәдең? Күрдем бит мин бу төргәкне. Бүлмә ишеге янында. Синең әниеңә дигәнедер дип уйладым. Әгәр белгән булсам, абау җаным бигрәк кат-кат төргән. Гәззәбану апа, тынычлан әле. Бары лучше ишегеңне бикләп кер. Маһирә апа бик сак булырга кушты. Киемнәре кайтканын бер кеше белмәсен диде. Гәззәбану кергәндә, киемнәр өстәлдә, җайлап салынган, өстә ап-пак күлмәге. Икесенең дә күзләр мөлдерәмә. Зәкиягә дә бик таныш шул бу киемнәр. Таныш кынамы әле? Ташкентка кайтып төшкән көнне үк Маһирә апасы белән никах яңарту мәҗлесен уздырдылар. Анда да шушы затлы киемнәрдән иде бит ул. Нургали абыйсына карап сокланып туялмаганнары ихтыярсыз күз алдына килде. Бик бәхетле иде алар ул көнне. Һай, ул матур көннәр дип көрсенеп әйтеп җибәргәнен Зәкия сизми дә калды. Гәззәбану исә үз-үзен белешмәс дәрәҗәдә зур өстәлне тутырып яткан киемнәр өстенә капланды. Кинәт нәкъ менә шушы киемнәрдә Маһирә белән рәттән тарантаста утырган Нургалине күргәндәй булды. Ул вакытта ничек ят күренделәр алар. Хәтта үзенең үзелеп яраткан Нургалиен дә бөтенләй шит бер кешегә әйләндергән иде бит бу киемнәр. Нидер җитмәгәндәй карангалап алды. Баш киемен җибәрмәгән икән дип уйлап куйды. Соңыннан ул аның гел шул киемнәрендә генә йөрүен теләде. Менә ни өчен инде ничәмә еллар төшләрендә дә шушы затлы киемнәре белән керә бит ул. Кечкенә улларының да төсләре белән генә түгел, киемнәре белән дә куеп куйган Нургалием булсыннар дип бик теләде Гәззәбану. Анысын да Маһирә җибәрде. Рәхмәт сиңа, көндәшем. Урының җәннәттә булсын дип кабатлый киемнәрнең һәр кайсын Нургалиен иркәләгәндәй назлап кына сыйпап куя башлады. Ап-пак күлмәккә үрелгәндә түзмәде, аны кулларына аласы итте. Нәкъ менә шунда көтелмәгән мөгъҗизага тарыды да инде ул. Кисәк кулындагы күлмәктән Нургалиенең исе килеп киткәндәй булды. Йөзенә якын китерүгә кычкырып җибәргәнен дә сизми калды. Зәкия, көндәшем Нургалинең киемнәрен генә түгел, үзем генә белгән мин яраткан татлы исен дә саклаган бит. 30 елга якын вакыт эчендә ничек мөмкин моңа ирешергә? Кырынган чакларында мин аның ияк асларыннан, муеннарыннан үбәргә яратайым. Менә хәзер дә әйтерсең лә Нургалиемнең үзе белән күрешкәндәй булдым. Маһирә, иртәрәк киттең шул. Син нидер белгәнсең булса кирәк. Әйтергә, сиздерергә генә өлгермәдең. Сак бул. Зур җылан исән әле. Шагуын һаман дәвам итә дигән сүзләрең дә тикмәгә булмагандыр. Нәкъ үзең язганча, Нургалиемнең без яшибез әле. Күтәр башыңны бәгърем дип кайтып керүенә өметемне уяттың. Көтәр кешең булганда барына да түзәргә була. Мең рәхмәт сиңа, Маһирә. 2001-2008 еллар. Резидә Сәләхова укыды.